Идел бойы Бұлғар дәулетінде ислам дейдің қобыл үйтуге 1100 ел. Ил көлемінде зор шаралар күтілі. Бейремні өткеруде пандемия өзгәріштер күртмәсімі. Эфирда тайын ұнықтас тапшыруы студияда Алмаз Афият висәмісіз. Хайырлы кеш, мөхтәрәм қонақлар, біз бүгін де онлайн режимде эшлибез. Әңгәмәдәшләр безнең белән Skype аша элемтәдә. Марат әфенде, айрат сезне сәламлибез. Марат әфенде, шуннан да менә әһәмиәте турында һәм әлеге чаралар турында без инде күп сөйләштек. Тагын бер кат тамашачылар белән искә төшереп узык әле. Нәрсәләр көтелә һәм аларның төп максаты менә бу чаралар нәрсәдән гыйбарәт? Ну, бу бәйрәмне уздыру ел күләмендә каралган һәм инде сез белгәнегезчә монда ике программа кабул ителгән, ул федераль программа һәм Татарстан Республикасының үзенең программасы. Һәм бу программалар алар бер-берсенә бераз ошаганнар, чөнки аларда күп төрле чаралар каралган. Беренчесе инде ул рәсми һәм төрле техник чаралар, мәсәлән, Россия ислам дөньясы форумы утырышы һәм башка зур шундый рәсми очрашулар, һәм шулай техник чаралар, яңа мәчетләр төзү, шул исәптән менә безнең яңа җәмик мәчетне Казанда төзү, инде булган тарихи мәчетләрне, мәдәният үзәкләрен, ислам үзәкләрен төзекләндерү, аларны үстерү һәм башка шундый чаралар, мәсәлән, юллар төзү, анда Болгарда туристик инфраструктураны булдыру һәм шулай ук инде әйбәттә бик күп мәдәни чаралар каралган бу программаларда. Шул исәптән инде фәнни конференциялар бик күп каралган, төрле очрашулар, туристлар, семинарлар, әлбәттә китаплар чыгару, бастыру, тәрҗемә, аларны популярлаштыру һәм инде күп төрле музей чаралары, төрле экспозицияларда ислам белән бәйле, Россиядә ислам белән бәйле экспонатларны, әйберләрне шулай ук халыкка күрсәтү каралган менә бу программалар нигезендә. Һәм инде һичшиксез башка мәдәни һәм агарту чаралары, бу инде фестивальләр, төрле конкурслар, төрле балаларның лагерьләре һәм башкалар, һәм башкалар. Һәм безнең белән элемтәгә әле Татар конгрессыннан Данис Шакиров та кушыла. Әйдәгез әле менә бу әһәмиәте турында Данистан да сорап үтик әле. Без ватан тарихының гаять әһәмиятле чорына кердек. Быел Идел Болгарстанның рәсми рәвештә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуын уздырып, ил күләм билгеләп үтәчәкбез. Әлбәттә, таяну нуктасында да бер-бер артлы әлеге тапшыруларга, әлеге темага тапшыруларны уздырул бүгенге көндә бик актуаль. Һәм аның нигезе дә бар. Изге Болгар шәһәрендә 922 елда булып узган бу данлыклы вакыйга, әлбәттә, ислам дөньясының шикләрен урта Иделгә кадәр җәелдерә. Һәм гомумән Идел Болгарстанының дипломатик танылуына китерә. Бүгенге татар халкының һәм Россия Федерациясендәге һәммә бөтен мөселман өмәтенең әйтергә була рухи мәдәни үсеш юлларын билгели. Шуннан да менә күп кенә чаралар көтелә дип әйттек. Айрат, мәдәният министрлыгына нинди вакыйгалар һәм нинди вазифалар йөкләнә икән? Әйе, федераль планнан башка республика планында күп мәдәни чаралар каралган. Мисал итеп, Илахимын фестивале ул безнең ел сайын барса да ул күләмрәк узыр дип өметләнәбез. Мөнәҗәтләр фестивале, күп-күп кенә күргәзмәләр. Бу республика күләм планы. Әле бит районнар һәм районнар да үзләренең планнарын кабул итерләр дип көтелә. Анарсын инде күргәзмәдән башка күп кенә китапларны бастыру, шул Ибн Фадлан вәкиллеге белән бәйле китаплар, китаплар, конференциялар уздыру, шул ук, мәсәлән, татар-төрки тарихы буенча олимпиадалар, монсы инде күбрәк мәгариф министрлыгына караса да, бу бөтен республика күләм планга кергән нәрсәләр. Анарсын инде бу сәләт лагерлары, төрле форумнар, Россия күләм форумнар, алар инде безнең федераль планга керсәләр, инде республика ішіндегі болған жиындар инде алар республика күләм планға кіртілген. Журналлар, балаларға қарата да көп кенә чаралар, ағарту чаралары мында қаралған. Мәсәлән, Ашин исемле журнал нәшер ителәчәк деп көтелә. Мөнәҗәтләрнең электрон җыентыгы басылар. Шулай ук берничә яңа постановкалар көтелә, инде спектакльләр. Кылгали Кысаевның
Кылгалинның Кысайысов спектакле постановкасы шуның буенча булачак. Идегей дастаны буенча, чөнки монда без татар белән болгар тарихын айырмыйбыз, бу бары тик болгарныкы, бары тик татарның тарихы гына әйтә алмыйбыз. Монда болгар белән Алтын Урда мирасы шулай ук күп очракта бергәләп карала һәм идеологик яктан бу бик тә дөрес дип үзем саныйм. Шулай ук лагерьлардан башка әле лагерьлардан башка балалар өчен әле төрле балалар өчен түгел инде яш буын өчен төрле агарту проектлары, видеолар, лекториялар булачак. Һәм болары барысы да инде мәдәни оешмалар ярдәмендә һәм республика күләм планында каралган. Мәдәнинең аңладык, ул өлкәдә нәрсәләр башкарылган. Марат әфәнде, ә менә милли үзенчәлекләргә дә игътибар итәсе иде. Күпләр менә бу ислам динен кабул итүгә 1100 елга багышланган вакыйгаларны бары тик дини чаралар һәм дин әһелләре өчен үткәрелгән чаралар дип кенә кабул итә. Менә сез ниндирәк фикердә торасыз икән? Бу чыннан да бу бит инде милләтне үстерүдә тагын бер кат, шул ук мәдәниятне, тарихыбызны тагын бер кат искә төшерүдә дә зур роль уйный торган чаралардыр. Шулай ук менә Айрат дөрес әйтеп киткәнчә, киләсе буынга да җиткерәсе мирасны калдыру максатында үткәрелә. Шулаймы бу? Әлбәттә, әлбәттә, бу бары тик дини дәрәҗәдә карый торган чаралар түгел, һәм менә бу федераль планның рәсмиләштерү шулай зур әһәмияттә ия, чөнки бу чаралар Татарстан белән генә, Идел буе белән генә чикләнми. Ул планга карасак, анда төрле чаралар Сибирдә, Мәскәүдә, Санкт-Петербургта, башка төбәкләрдә, Башкортстанда әлбәттә узачак. Һәм инде менә бу, бәлкем бу Татарстанда алай ук сизелмидер, ә менә Россиядә, башка төбәкләрдә яши торган мөселманнар өчен бу шулай ук бик зур мөмкинлек аша һәм бик зур этәргеч бирә. Мин үзем Мәскәүдә яшәгән безнең дин кардәшләребез белән очрашканда алардан ишеткәнем бар. Менә без бу мөмкинлекне файдаланырга тиеш. Үзебез төрле чаралар оештырырга тиеш бу фурсаттан файдаланып. Бу беренчедән. Ә икенчедән инде, әлбәттә, бу программаларда нәкъ менә дини аспектларга басым ясала торган чаралар бар. Мәсәлән, анда Коръән укучыларының конкурслары һәм башка чаралар, әйткәнемчә, менә мәчет мәдрәсәләрне киңәйтү, төзекләндерү һәм башкалар. Әмма традиция буларак Татарстанда да, Россиядә ислам ул безнең традицион мәдәниятебез, традицион мирасыбызның нигезләренең берсе дип санала, һәм менә бу һичексез бу программаларда чагыла. Шуңа күрә монда бик көчле фәнни чаралар күрсәтелгән, һәм инде әлбәттә инде агарту һәм мәдәният чаралары, әйткәнемчә, күргәзмәләр, китаплар басу, фильмнар төшерү, документаль фильмнар төшерү, шул ук китаплар бастыру, аларны презентацияләү һәм башкалар, һәм башкалар. Мин уйлыйм, менә бу программалар турысынча үтәлсә, бу хәтерлисезме, менә перестройка елларында, 90-нчы елларында без беренче тапкыр исламның 1000 еллыгын зур иттереп уздырдык. Ул беренче тапкыр Советлар Союзы җирлегендә ислам турында ачык иттереп һәм позитив имидж тудырырга мөмкинлек бирде. Мин уйлыйм, менә бу да 1100 еллык яңадан менә шундый бер зур адым буларга мөмкин дип уйлыйм. Чыннан да шулай булсын. Бөтен дөнья татар конгрессы да әлеге юнәлештә күп эш башкара. Тагын Данис Шакировка сүз бирик әле, аннары дәвам иттерербез. Ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын без ил күләм уздырачакбыз. Моның нигезе булып бөтен дөнья татар конгрессының татар оешмалары, үзәкләштерелгән дини оешмалар, әлеге илебезнең шушы халкыбыз яшәгән төбәкләрдә хөкүмәт белән бергә инде әлбәттә әлеге җирлекләрнең анда тантаналы чаралар уздыру. Менә күптән түгел безнең Мордовияда, Ульян өлкәсендә, киләсе атнаны безнең Саратовта, Пензада чаралар каралган. Алар төрле форматта уза, фәни гамәли конференциялар, түгәрәк өстәлләр, Коръән уку хафизларын җыеп һәм гомумән менә бүгенге көндә федераль оештыру комитеты тарафыннан, Татарстан Республикасы тарафыннан, оештыру комитеты тарафыннан расланган планнан да тыш
бихисап бик көп шаралар. Хам илли безнең мен әйтер идем Иракның чыгыштан алып Калининградка хәтле әлеге шаралар оештырыла. Аның нигезе булып, менә бүтән Татар конгрессы тарафыннан еллар дәвамында инде 10 елдан артык уздырылып килә торган менә бу җыен милли тормыш һәм дин дип атала. Чөнки аның исеме юкка гына шулай бирелмәгән. Дини фактор, татар факторы белән алар һәр вакыт бергә аерылгысыз. Хәм бүгенге көндә менә без 500-600 кешедән башланган әлеге җыеннар 1500 татар дин әхлен бер майданга үзәкләштерелгән дини оешмаларның җитәкчеләрен, мөфтиятләребезне, мөфтиләребезне һәм гомумән татар дин әхлен бер майданга туплый ала икән, әлбәттә бу бөтен дөнья татар конгрессының бу мәсьәләгә 10 елдан артык булган ихтибары да, бу мәсьәләгә җитди каравы да һәм дини фактор белән милли факторның татар дөньясында никадәр зур роль уйнаганын дәлилләүче фактор һәм нигез һәм шара булып тора. Әйе, Данис әйткәнчә бу аңлашыла, ләкин без әле тапшыруның берсендә менә бу Изге Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә карата да күп кенә фикерләнештергә туры килде. Айрат, кыскача гына менә әйтсәк, ни өчен бәхәсләр һаман да туа? Ни өчен кайберәүләр әле менә бу датларга карата да төрле яклап карыйлар икән? Тарихи буларак инде әйтәм, чынлап дигәндә, болгар бабаларыбыз ислам динен хәтта күпкә иртәрәк тә кабул иткән дигән дигән фикерләр бар инде 922 елда гына түгел, шактый иртәрәк һәм археологик казыналарында бу фикерләрне бераз исбатлый. Шул ук вакытта бәхәсләр ни өчен булырга мөмкин, чөнки башка безнең Россия дәүләтендә булган халыклар исламны 1000 елдан артык кабул итүләрендә әйтә алалар. Шул ук вакытта менә сез сорау бирдегез, ни өчен бармы монда миллилеккә урын? Шулай дип аңладым инде мин сорауны. Чынлап менә араларга күз салсак, бик күп урын монда тарих белән, бик күп чаралар тарих белән бәйле. Тарихи узан беләбез, ул безнең миллилекнең бер терәге булып тора. Шуңа күрә нинди генә чара булмасын, алар барысы да безнең милли үзаңыбызны күтәрә торган, милләтне саклый торган чаралар булып тора дип өметләнәсе килә. Ә менә милли үзаң турында Айрат, гафу ит, бүлдерәм, без сезнең белән һәм тамашачылар белән бергә рекламадан сөйләшербез. Татарстан яңалыклар телеканалында Тояну нукта тапшыру Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел уңаеннан әңгәмәдәшләр безнең белән шулай ук хәзер фикерләре белән уртаклашалар. Марат әфәнде, монда чыннан да милли узаң дигән сүз яңгырады менә Айраттан. Милли узаңны үстерү өчен эшләр башкарылырга тиеш бит инде. Монда аңлашылганча менә бу чаралар кысаларында гына үтми. Ел дәвамында инде узган елдан башлап дип әйтик, әкренләп-әкренләп чаралар үткәрелә башлады. Республикада булсын мол, ил күләмендәме, хәтта дөнья күләмендә шундый күләмле генә һәм салыгына чаралар үткәрергә тиеш иде. Менә шул уңайдан нәкъ менә милли үзаңны үстерү юнәлешендә нинди эшләр башкарыла? Беренчедән тарихи яктан бераз ачыклап үтмәкче булам. Әлбәттә, татарларның борынгы бабалары, болгарлар, ислам белән күптәннән танышкан. Ә инде менә бу вакыйганың 922 елның әһәмияте ул исламның рәсми дәүләт дине буларак теркәлүе. Бу шулай ук бик әһәмиятле адым. Шуңа күрә һичшиксез аны дәүләт күләмендә бәйрәм итү уздыру бик әһәмиятле әйбер булып тора. Чөнки Россиянең нәкъ үзәгендә шундый көчле борынгы ислам мәдәният үзәгенең булуы ул шулай ук зур әһәмияткә ия һәм ул татарлар өчен генә түгел, ул бөтен Россия халыклары өчен әһәмиятле чара, чөнки ул бит ниндидер үзенең эчендә ямык үзәк булмаган. Болгарлар гомер буе сәүдәгәрләр булганнар һәм алар бөтен илләр белән, дөнья илләре белән, Россия халыклары белән, көньяк белән, төньяк белән аралашканнар һәм менә бу сәүдә мөнәсәбәтләре аркылы әлбәттә ислам таралуга да алар зур йогынты ясаганнар. Шуңа күрә
Кишексіз бұл вақиғаның әхәмиеті Россия көлемінде де бір зор орын алып тұр. Айынды милли ұзаң дегенде біз енді білеміз, біздің тарихымыз ислам білен енді міне Будаты да барасақ та мүн елден артық байлы, хәм енді кишексіз міне бұл мүн ел ішінде біз енді өзі біздің мәдениетімізді ойыра алмайбыз исламдан, шынки біздің көп бұрынғы шырны алысақ енді алар бітінсі де язушыларыбыз, алар дин әхілләрі, ғалимләрібіз, бірінші ғалимләрібіз, шулық мәржәнилер, хан башқалар, алар дин әхілләрі болғандар шулық шырықта. Шыңа көре, міне, бұ бит исламға бік қас қараш, менедір иләхи дүнияны біздің күнделік дүниядан айырмау, бұ бізге шит мәдениеттен, Европадан келген қараш, міне, дин ол айрым боларға тиеш, я совет шырында енді бұл бигіректе басым ясылған қараш, күнделік тұрмыз, ол айрым боларға тиеш. Бұл бит біздің бұрынғы бағалар кешексіз де бұлай ойламағанлар. Олар икісін бірге қушып, деге, шындай сөзлер де бар, біздің икі дүнияның рахатын көрерге насып етсін деген сөзлер тілек бар бізде. Міне, шын мағнада бұл байрамны ұздырғанда біз міне діни аспектларға да ықтибар етеміз, хәм енді біздің татар милли ұзаңда исламның ролін шулай күшейтірге мүмкіндік беру, шынки біздің бет қазір жәмғиетте шундай зор бұрыш тұра. Міне, бұл біздің бай мирасыбызны, діни мирасыбызны яш буынға жеткіру, ол яш буынны біздің ислам мәдениетінде, ислам қиметлерінде, біздің Россия мұсылманларына қаз болған қиметлерінде тәрбиелеу, хәм міне бұл традицияларны давам ету, міне бұл бик зор бұрыш біздің жәмғиет алдында тұра тұрған, хәм енді бұл хеш шексіз біздің милли ұзаңға да зор тәсір жасашақ, шынки әгер де сен өзіңні міне бұл бейік халық, бейік традиция вәкілі етіріп сізәсін кен, бұл шулай оғы енді халықта нендір милли ғырырлық тудырашақ. Бұл орында тағын бір қат бөлініп, Данис Шакировқа сөз берек әлі. Татарстан Республикасы премьер-министр орынбасары, Бүтіндүнья татар конгресінің милли шура рейсі Шахрази Василь Ғабдылғайызұлы жетекшілігіндегі болған делегациялар, мына біздің һәр елдің тәртібі бойынша, енді январь-февраль айларында Россия Федерациясының 8 федераль округларында әлегі делегация татар ұйшмалары тарафынан ұйыштырылған шараларда, шарашуларда қатнаша. Хәм шушы шарашу ұтырышылар уақытында, хәм ғумен үш сәфәрі қысаларында да Василь Ғабдылғайызович хәр дайым өзекләштірілген дини ұйшмалары, жетекшілері білән бір рәттен мүфтилер білән, имам қатиплар білән ұшырашып, әліге шушы 2022 елда ұзырылашақ шаралар турында айрым ассызықлап ұзып айрым жеттешілешілер алып барыла. Хәм ел дауымында әліге шаралар алар қағаздағына қолмай, ағыммен ұздырыла пандемия шектеулеріне қарамастан. Айрат, мына оқиғалар турында әйттік, әкімдер үшін ұздырыла ол? Татарстан халқы үшін ме? Барлық татарлар үшін ме? Мында яшаушы ме? Әлі енді башқа түбәклерде яшаушы болсын ма? Дүния көлемінде яшаушы ме? Мына кімдер қатнаша ала, хәм кімдер үшін әлігі шаралар ұздырылашақ? Әйтер едім, бұл бірнеше қатлам. Бірінші шаратта татар халқы үшін анарысын Татарстандағы яшаушы халық үшін, Россия халықлары үшін. Хәм шулай кайтырга керек, біз әлі аны әлі ассызықламадық. Халықара дәрежеде бит бу бәйрәмбез. Мында ЮНЕСКО комитетының утырышы булачак. Мында бірнеше халықара форум Қазанда узачак. Шуңа күрә бу шулай біздің Татарстаныбызны, татар халқын халықара дәрежеде таныту мақсаты да мында үтәлә дип уйлыйм. Шуңа күрә мында целевой аудиториясы бик төрле, хәм барсына да бу үзебезне, динебезне, милләтебезне таныту мөмкинлеге булып тора. Санкт-Петербургтан инде вакыйгалар көтүлә икән, Ренат Вәлиуллин үз фикерен җиткерде, тыңлап үтик әле бер гәләп. Алдагы ел безнең өчен шактый зур дәвләр белән билгеле, ул беренче чиратта Ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы, бу уңайдан
біздің Санкт-Петербург Ленинградкасында яшаушы татарлар белән без зур нашараларны үткәрергә планлаштырабыз. Шуның белән бергә быел безнең Лев Николаевич Гумилевның 110 еллыгы һәм менә аның нигезендә дә без үзебезнең шәһәребездә шушы вакыйгага багышланган чараларны үткәрергә планлаштырабыз. Шуның белән бергә әле безнең менә Татарстан Республикасы көннәре хөрмәтеннән без бер ай буена шушы вакыйга буенча 30 август дансына туры китереп, үзебезнең чараларыбызны үткәрәбез. Тукай укулары, шулай ук Муса Җәлил укуларын без даими рәвештә алып барабыз. Шуның белән бергә үзебезнең күргәзмәләребездә даими эшләп киләбез. Менә хәзер бер тишә генә көннән безнең Елена Сәетбагинаның күргәзмәсе эшләп китәчәк. Һәм шуның белән бергә менә үзебезнең китапханаларыбызда үзебезнең яңа чыккан әсәрләрне презентацияларын ясаудабыз инде бер матур традиция белендереп җибәрдек. Шуның белән бергә татар киносы көннәрен үткәрергә планлаштырабыз. Шулай ук үзебезнең Санкт-Петербург шәһәрендә, Ленинград өлкәсендә яшәгән татар ветераннары һәм татар блокадниклары белән без үзебезнең эшне даими рәвештә алып барабыз. Менә бу әле кыска гына әйткәндә, шушындай форматта эшләгән эшләр гомумән менә узган ел буенча гына караганда да безнең даими вакитлек тарафыннан барлыгы 120-гә якын чара үткәрелгән икән. Һәм шуның белән бергә хәзерге вакыттагы татар үзәге, татар мәдәният үзәгенең эшләп китүе, шулай ук үзебезнең мирас, файда оешмалары, хәтта аларның базаларындагы яңа оешмалар һәм яңа чаралар үткәрелеп, менә болар барысы да әле шушы санга кушылачаклар, иншалла. Һәм менә бу чараларыбыз турында сөйләгәндә, аларның төп максаты менә монда яшәгән үзебезнең милләттәшләребезне шушы татар мәхәйтендә тотарга тырышу. Үзебезнең татарлыгыбызны, үзебезнең горурлык хисләрен арттыру һәм шуның белән бергә телебезне, мәдәниятыбызны алга таба, алга җибәрү һәм дә аның үсешенә үзебездән күп мәдәр өлеш кертергә тырышу. Марат әфәнде, менә сезнең уйлавыгызча, ниндирәк пунктларны өстәргә кирәк, тагын ниндирәк эш буенча әле монда эшләмәгән дип саныйсыз? Булай әйтер идем. Менә бу бәйрәмгә зур мөмкинлек буларак карарга кирәк. Һәм инде, әлбәттә инде, теге программага, федераль программа, Татарстан программасына рәсми беркетелгән, рәсми расланган чаралар гына булмасын, ә менә һәрбер татар җәмгыяте әһелләре, һәрбер ислам әһелләре үзен менә бу программада күрсен иде, менә минем теләк шул булыр иде. Һәрберебез, менә без бу олы бәйрәмне бәйрәм итү өчен нәрсә эшли алабыз? Үзебезнең мәчетебездә, үзебезнең мәхәлләбездә, мәктәптә, балалар бакчасында, китапханәдә, менә шундый шәхси инициативалар күбрәк булса, бу менә бу бәйрәмне тагын да алалар, тагын да зурлар иде. Һәм дә тагын бер нәрсәне әйтәсем килә, менә бу ел узды, чаралар уздырылды дип кенә уйламаска кирәк. Чөнки әйткәнемчә, бу программаларда бик күп теге ниндидер практик нәрсәләр каралган. Төзелгән мәчетләр алар бит инде бәйрәм елы ни белән узу белән генә бушамас дип уйлыйм. Һәм шул ук мәдәният үзәкләре, мәсәлән, менә Ульян өлкәсендә Болгар застава исемле тарихи мәдәни үзәк төзеләчәк. Әлбәттә, бу бәйрәм еллары узгач та ул үзәк калачак, анда кешеләр киләчәк, балалар, кунаклар киләчәк, алар ислам мәдәнияте белән, болгар, татар мәдәнияте белән танылачак. Шуңа күрә мин уйлыйм, менә бу чараларның кайтавазлары да шулай ук бик зур булыр һәм озак дәвам итер дип ышанам мин. Айрат, син ничек уйлыйсың, менә бу вакыйгалардан соң тагын нинди үзгәрешләр көтеләчәк, ниндидер кардиналь, глобаль үзгәрешләргә өметләнеп буламы? Нәкъ менә дин өлкәсендә булсынмы, милләт өлкәсендәме? Мондый чаралар гадәттә бит инде алар барыбер үзгәрешкә дә этәрергә тиештер. Әйе, әйтергә кирәк инде Россия җәмәгатендә исламга шактый каршылыклы карашлар бар. Шуңа күрә менә бу юбилей ничектер исламга карата, халкыбызга да карата уңай фикерләр, күбрәк уңай фикерләр тудырыр дип өметләнәсе килә. Һәм исламга карата, ничектер ислам халыкларына карата йомшаграк мөнәсәбәт булыр дип уйлыйм. Менә сорау әйт, монда сорау бирелде бит, нәрсәләр җитми. Менә калса әле бик күп безнең болгар шәһәрлекләребез, 100-дән артык болгар шәһәрлекләре, алар әле бик аз казылган. Күпме еллар, 10 еллар буе моны казыйлар, әле 10% мирасы да әле ачыкланмаган. Шуңа күрә алга таба әле 10 еллыкта, 20 еллыкта
Бу бизне әле күп кенә яңа ашышлар көтә. Хәм болгар, чынлап та без аны әйтәбез, болгар цивилизациясе, ул сүз тезмә, бик дөрес сүз тезмә, тарихи яктан. Хәм менә бу болгар цивилизациясенең бөеклеген, масштабын, зурлыгын күрсәтүче әле күп кенә ашышлар булачак дип уйлыйм. Хәм менә Марат абый әйтте инде болгар заставасы турында, болгар кырасы турында. Күп кенә башка төбәкләрдә кечкенә җыеннар узалар болгар, болгар шәһәрлекләрендә, мәсәлән, Самара өлкәсендә Муром шәһәрлеге бар. Әйе, Ульян өлкәсендә дә берничә урында шундый җыеннар уза. Менә халкыбызның төрле вәкилләре үз җирлегендә, районнарда шундый җыеннар уздыра алалар. Ә менә бу мирасны киләчәктә ничек саклап калырга, үстерергә, син әйткәнчә, яңа ниндер ашышлар ясарга һәм шулай ук әлеге вакыйгаларның сәяси әһәмиятеннән гыйбарәт, бу хакта без тапшыруның икенче өлешендә сөйләшербез. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел ил күләмендә зур чаралар көтелә. Һәм безгә тапшыруның икенче өлешендә Әлбир хәзрәт Кырганов та килеп кушылды. Әлбир хәзрәт, сезне сәламлибез, ассаламу алейкум. Һәм беренче чиратта менә бу ил күләмендә, Россия күләмендә ниндирәк чаралар көтелүен һәм уздырылуын сөйләп китсәгез иде. Ва алейкум ассалам, хәерле көннәр сезгә, барыгызга да, студия кунакларына, Алмаз әфәнде сезгә, безне күрә торган милләттәшләребезгә, мусульман кардәшләребезгә. Әйе, менә быел инде бөтен Россиядагы мусульманнарыбыз да, хәтта чит илләрдә ислам динен Идел Болгарстанда кабул итүнең 1100 еллыгын олы игътибар белән көтеп торалар. Шуларның арасында хәзер инде ел башы белән берничә чаралар башланып та китте. Беренчесе, әлбәттә, ул 12 гыйнвар көнендә Казанда оештыру комитеты һәм Россиянең төрле өлкәләреннән килгән дин әһелләре, Россиянең мусульманнарының үзәк дини назаратының рәисе дә, Крымнан да мөфти Мирали Абылаев та, Кавказ мөфтиләре дә, башка өлкәләрдән без бергәләшеп, шунда бу чараларны ничек үткәрүебез хакында киңәштек һәм ул бик матур гына чара булып узды. Һәм менә әле мин кичә генә Себердән Новосибирск шәһәреннән әйләнеп кайттым. Анда Идел буе Болгарстанында безнең илебездә ислам динен кабул итүгә 1100 еллык уңаеннан зур халыкара бер конференция узды. Һәм шулай ук мусульманнарга кирәкле булган менә теге товарлар дип әйтик инде, шулардан һәм халял продукциядан беренче тапкыр выставка оештырылды. Һәм шулай ук менә тарихларында Себернең беренче тапкыр Кавказдан Пәйгамбәр алейхиссәламның һәм исламның мөхәддәс аманәтләре булган 15 кадерле затлар, шуларның арасында пәйгамбәребезнең чәч бөртекләрен дә китереп, Новосибирскиның мәчетендә менә 9-ына кадәр шуны халыкка күрсәтү чаралары башланып китте. Менә болар барысы да безнең бәйрәмебезгә ямыз диләр, һәм менә үзегез күреп торасыз, ерак Себердән дә шундый чараларны буның башланып китүе болар безгә зур өмет тә исти. Шуның белән бергә, әлбәттә, менә Алмаз әфәнде һәм безнең катнашучыларыбыз төрле мәсьәләләрне дә, проблемаларны да ача, шуларның арасында, әлбәттә, менә безнең татарларыбыз, безнең милләттәшләребез төзегән мәчетләрдә татар рухын саклап кала алу, татар имамнарын шунда эшләтә алу, безнең милләттәшләребезне яңадан менә ничек элегерәк ул вазгыятны күрә идек, менә шуларны яңадан мәчетләребезгә кайтарып бергә эшләүнең әле менә бу проблема алдыбызда тора икәнне күрәбез. Чыннан да, әйе, моның турында әле без алга таба сөйләшербез. Хәзерге урында тукталып, тагын Данис Шакировка, Бөтендөнья татар конгрессына сүз бирик әле. Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан Идел Болгарстанда ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын уздыру тантаналы чараларын уздыруна габейле әзерлек эшләре инде ул хөкүмәтебез тарафыннан да, бөтен татар конгрессы тарафыннан да узган елдан ук башланды. Әлбәттә, иң зур
дәрежеде елбасы Россия Федерациясының президенті Владимир Владимирович Путиннің бұйрығы имзаланды, ұйыштыру комитеті ұйыштырылды, һәм әлігі ұйыштыру комитетін жетекләп, енді барыбызда мәғлүм, барыбызға да мәғлүм болғанша, Россия Федерациясының премьер-министр орынбасары Марат Шәкілжанов Хуснуллин белгіленді. Аның орынбасары Федерал ұйыштыру комитетінде біздің президентіміз Рүстем Нұрғалиевич Миниханов белгіленді. Шулай ук 12 январда узған Татарстан Республикасы президенті Рүстем Нұрғалиевич Миниханов жетекшілігінде болған біздің Татарстан Республикасындағы ұйыштыру комитеті ұйыштырылды. Анда шулай ук логотип расланды һәм федерал ұйыштыру комитетіне ол тақдим етілді. Бүтін дүния татар конгрессы тарапынан әлбәттә инде менә дистәләгән елдан артық уздырылып килә торган бүтін Россия татар дин әһелләре жиынын без быел шулай ук Ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына бәйле рәвештә, тантаналы рәвештә уздырачакбыз. 3 көнлек жиын дәвамында без 19-20-21 май көннәрендә 19 май көннәрендә дискуссион майданчыкларга көне безне багышлыйбыз. 20 майда Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нұрғалиевич Миниханов катнашында зур жиынның пленар отырышын һәм 21 май көнне Болгар жиынына алып барачакбыз. Әлбәттә, бүгенге көндә әлеге жиын 80-гә якын менә илебезнең төбәгеннән 1,5 делегатны, 1,5 татар дин әхелен туплый ала икән, демәк аның бүгенге көндә дә актуальлеге дә, кирәклеге дә раслана. Һәм мин шуны әйтер идем, бөтен Россия татар дин әхелләре җыены ул бүгенге көндә барлык татар дин әхелләрен, үзәкләштән диния нәзәрәтенә караган мөфтиятләребезне бер майданга туплый торган бердән бер майдан. Шунда монда вакыйгалар турында әйтеп китте һәм комиссияләрне төрле булуы, Марат әфәнде, ничек уйлыйсыз? Төрле юнәлешләр буенча эш башкарылуы, нинди әһәмияткә ия? Монда бит ниндидер бер юнәлешне генә тәкъилләп булмый диярлек. Шуңа күрә һәр өлкәдә, һәр төбәктә дип әйтик бу очракта, Татарстанның үзендә төрле шулык мәдәният юнәлеше булсынмы, тарихи, дини юнәлешме? Менә бу нинди мөмкинлекләр ача безгә алга таба эшләргә? Бу әлбәттә бик әһәмиятле, чөнки федераль программада анда күбрәк Россиянең, әлбәттә Татарстан шәһәрләре дә бар кергән, анда шул Болгар җыены һәм башкалар, әмма шулай ук анда башка төбәкләрдә бик актив катнаша. Һәм мин уйлыйм, менә бу Татарстан өчен генә түгел, Россиядә яшәгән бөтен татар халкы, бөтен безнең дин кардәшләребез өчен бик әһәмиятле чара. Чөнки бу, әйткәнемчә, аларга менә үзләренә дә ниндидер яңа адымнар ясарга, яңа чаралар уздырырга, я инде традиция буларак дәвам иткән чараларны яңартып, аларга ниндидер яңа мәгънә биреп, аларны үстереп китүгә бер этәргеч булыр дип уйлыйм. Һәм инде менә мин бик яхшы үрнәк күрсәтә алам. Менә без дә бу чараларга инде кереп киттек, инде беренче чараларны башладык. Һәм инде беренче чараны без безнең Мәрҗани исемендәге мәчет белән, Казанның иң борынгы мәчете белән, аның баш имамы белән безнең Шиһап хәзрәтнең туган көненә башлап уздырдык. Монда инде аның каберен зират кылу, андары җәмәгатьчелек белән очрашу, түгәрәк өстәлләр уздыру. Менә бу шулай ук безнең фән өлкәсенең һәм җәмәгатьчелек белән, дин әһелләре белән бергә-бергә кул тотышып эшләүнең бер үрнәге. Һәм мин теләр идем, менә безнең Татарстанда да, Россия күләмендә дә рәсми программага кергән чаралар гына түгел, ә башка шәхси фәнни оешмалар, иҗтимагый оешмалар бергә берләшеп, менә бу бәйрәмнең фырсатын файдаланып, үзләре дә үз төбәгендә менә шундый чаралар уздырсалар, бу бик әйбәт булыр иде. Һәм хәл ителәсе мәсьәләләр дә бар. Айрат, менә шуннан да син дә әйтеп киткән идең, инде тапшыруның беренче өлешендә Әлбир хәзрәт тә әйтеп китте, шул ук имамнар буенча да, мәчетләр буенча да, тарихи мирасны яңадан торгызу буенча да. Менә дөрестән дә бүген нәрсәләргә бәйле ул әлеге мәсьәләләрне хәл итү? Бары тик җитәкчелеккә генәме, финанс мәсьәләләргә генә бара тоташамы? Әле монда шуннан да халыкның да актив катнашуы һәм шулай ук инде безнең әлеге эштә катнашучыларның да активлыгы сорала. Менә нәрсәләр хисабына без әлеге мәсьәләләрне алга таба хәл итә алачакбыз дип саныйсың? Күз салсак планга, күп кенә чаралар ул чынлап та җәмәгатьчелек тарафыннан күптән 10 ел элек, 15 ел элек Болгар җыенын карасак инде 30 елдан артык ул башта
жамаатчылык тарафынан инициатива буларак барды. Хам алсак республика планына кирген Илахиман фестивалин, алсак анда мөнәҗәтләрне, хам башкаларны, аларны барысы да актив халыкчан кешеләр аны башкара башлады. Аны дәүләт түгел, нәкъ нидер проектлар башкарышы кешеләр эшли башлаган инде. Хам ул хәзерге вакытта дәүләт тарафыннан финанслана башлады, барга лайык булды. Хам шулай итеп зур масштаблы чараларга авырылды. Шуңа күрә күп нәрсә үзебездән килә, безнең активлыктан, ниндер тәкъдимнәрдән, ниндер проектлардан, җыеннардан, фикер алышудан, һәм хәтта кайсы бер инициативалар алар менә шундый матбугат чараларында да барлыкка килә һәм тормышка ашырыла башлый. Шуңа күрә һәр даим безнең мирасыбыз турында, тарихи мирасыбыз, дини мирасыбыз, болгар мирасыбыз турында сүз алып барсак, даими рәвештә сүз фикер йөртсәк, бу вакыйгалар турында яңадан яңа чараларыбыз барлыкка килер һәм алга таба ышанасым килә, дәүләт тә аларны ул инициативаларга ярдәм итәчәк дип уйлыйм. Әлбир хәзрәт, монда пандемия үзгәрешләр керттеме? Без элек узган тапшыруларның берсендә сөйләшкәннән соң кайбер чаралар инде кичектерелеп, яисә нәр башка форматта узмый, менә шул хакта да беләсе иде. Шуннан да шикләүләр үз йогынтысын башкарамы әлеге чараларда? Хәзерге вакытта без менә һәр өлкәнең үзенең җитәкчесе, губернаторы булсын, сездә президент, башка регионнарның пандемия буенча комиссияларның карарлары нигезендә эшне алып барабыз. Әлегә әле менә төрле чараларны үткәрүгә каршылык юк, шул ук менә Себер, Новосибирскның мисалында әйтергә булдыра алам. Анда шул чараларны үткәрү алдыннан махсус рәвештә бу мәсьәләне карап, меңләгән кешеләрнең катнашында менә бу чараларны үткәрүгә рөхсәт бирделәр. Әлбәттә, инде анда санэпидемнадзорның безгә билгеләгән үзләренең бит нормалары бар, шуларны саклаган хәлдә эш алып барабыз. Мин менә беренче әле безнең сөйләшүдәге булган мәсьәләгә дә кайтып шуны әйтер идем. Нәдерстан да, Айрат әфәнде дә, Марат әфәнде дә, Дәнис кардәшебез дә бик матур сүзләрне әйттеләр. Менә бу 1100 еллык ислам динен Болгарда кабул итү чарасын бөтен өлкәләр, менә безне ишеткән менә милләттәшләребез, татарлар бөтен куллары, тырнаклары белән ябышып файдаланырга тырышсыннар иде дип әйтәсе килә. Чөнки бу бит зур мөмкинчелек, бу әле кайчан булыр әле мондый. Менә Россия президентының указы нигезендә, дөрестән дә вице-премьерның бу оештыру комитетының җитәкчелеге нигезендә шушы чараларны уздыру. Аны Митима Шарипович та менә 12-сендә күрешкән вакытта да безгә аксызыклап, исебезгә төшереп әйтте. Ул бик дөрес сүз. Шуңа күрә менә өлкәләрдә дә оештыру комитетларын булдырырга кирәк. Безнең Кемеров өлкәсенең мөфтиятының тәкъдиме белән анда губернатор үзе оештыру комитетының җитәкчесе булды, мәсәлән, һәм башка берничә регионнарыбызда мәдәният министрлары һәм башка рәсми дәүләт вәкилләре менә шушы җитәкчелекне үз җилкәләренә алдылар. Әлбир хәзрәт, гафу итегез, бүлдерәм, шуннан да бу губернаторларның һәм җитәкчеләр катнашында уза икән, бу әле сәяси яктан да бик мөһим вакыйгалар дигәнне аңлата. Менә бу юнәлеш буенча без сезнең белән инде рекламадан сөйләшербез. Татарстан яңа гасыр телеканалында Тояны нокта тапшыруы. Без инде Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 еллык уңайыннан фикер алышабыз. Әлбир хәзрәт, әйе, реклама киткәнче әйтә башлаган идегез. Монда чыннан да җитәкчеләр дә кушыла әлеге эшкә дип. Тагын бер код ассызлыклап үтик әле. Монда бит инде без санап киттек, әйе, милли мәсьәләләр, милли үзаңны үстерү дидек, тарихи вакыйгаларга да тукталган идек. Шулай ук менә хәзер сәяси әһәмиятен сорап китәсе идесез. Чыннан да, монда бит инде җитәкчеләр тарафыннан, шулай ил җитәкчелеге тарафыннан, әгәр дә моңа шундый җитди игътибар бирелә икән, димәк аның мирасы да алга таба инде ничтер эшләргә һәм бу юнәлештә үсештә булырга тиеш дигән сүз. Менә шул хакта беләсе иде. Болгар шәһәрендәге Ислам академиясын булдыруның алдыннан да Россия президенты белән менә мөфтиләрнең, мөфти хәзрәтләребезнең күрешү вакытында да
еліміздің президенті Россияда біздің отечественный богословский школаны возрождать итерге деп русша енді біздің ата-бабаларымыздан қалған иләхият мирасын яңартып, мына халқыбызға қайтарға керек деп шуны біздің алдымызға бір бұрыш иттеріп, бір ішлерге тиіш бір мақсат иттеріп қойған еді. Шуңа көре мұны ішлерге керек. Әлбәтті, әмін әбу мінді бір езілдіп та шуңа әлі өзінің әлішін кіртір деп мені шанам. Мен аның үшін бит әр вақытты ақшағына да керек ме? Ұйыштыру керек. Әр үлкеде Россияның түрлі тәбәкләріндегі мүфтиетлер, зұр шәһәр мәшітләрі өзлерінің университетларына барсалар, мәселен, тарих факультетіна кірсәләр, әйдәгіз әлі біргәләшіп, міне, бізді исламға қағылышлы, міне, біздің милли тұрмышымызға қағылышлы, нинди тарихи шундай әсәрләрні қарау, ұрынларны қарау, барлауыны ішлігәлі десәләр, алар бит кире какмаслар иде, ләкин инициатива біздің яқтан болырға тиеш. Міне, біз Мәскәүдә Рудейн деген халықара университет белән килешіп, әлі міне шундай бір ниетіміз бар. Студентлар Россияның түрлі тәбәкләріне барып, Россиядағы мұсылманларының изге орындары картасын бұлдырырға тілейлер. Бұл изге орындар деген енді, яңылыш біздің телевизор қараушылар тағын ғибәдәт қылатырған орындар ұйыстыралар екен деп ойламасындар, мұның турында сөз бар мұй? Біздің халық үшін, мұсылманлар үшін тарих көзлігінден қарағанда, әм өзі біздің сақылау көзлігінден қарағанда мәхим болған орындарыны барларға керек. Алар бек көп, мұна шуларыны иншалла біз әлбәтті әшлейбіз. Әм де шуларының арасында, мұна біз әлі Чебоксар шәһәрінде, анда 2 гектарға яқын жер бар шәһәр ортасында, шунда Болғар мәшітінің янына Шихабуддин Мәржәни мәшіті есімін ерткен, мұна Қазандағы көркем мәшіті біз бар, шуның нұсқасын алып, мұна тігел шул Шихабуддин Мәржәни мәшітіне ұшаған мәшітіні тізуіне иншалла бұйыл башлап жіберешек біз. Шулай ұқ, Санкт-Петербург шәһәрінде де бізнің зұрғына мәрасимләрі біз кетә. Кемеровада, Новокузнецкеда күптеннен берлінде мәшіт тізу мәселесі тұрайды. Хәм шуңа анда бүтін дүние татар конгресының бигеректе ярдәмі білінде, жетекшілері бізнің аңлашуы білінде. Бұйыл икенші тапқыр халықара шахтерлар сабантуы болырға тиіш, хәм шуның қысаларында 1100 жылдыққа бағышланған конференция хәм қонақларыны Новокузнецкеге алып барып, шунда өзі біздің выставканы көргәзмәні ясап, хәм Новокузнецкий мәчеттіне бірінші ташыны қойуға да әзірленәбіз, иншалла. Демек, мұнда е, шынан да бек зұрғына шаралар қам оқиғаларда күтілейкен. Марат әфенді, мұна бұл енді ил көлемінде өткерілген оқиғалар деп әйтік, алар динге мүнәсәбәтінде өзгертірге сәләтлі ме? Сіз неше көлесіз? Иншалла, иншалла. Кімәтті халық айтмышлиымызды шайтанғына, мұна көре шанара керек, мұна бұл зұр вақиялар ұзғашта елдегі ситуациялар оңайға, тағында оңайға өзгәрір. Әм біз бейт білебіз, Россияда федерал дәрежеде ұзған бүтін шаралар, бүтін байрамлар, алар нендедір күлемді, алар бары бір саясат білен бәйлі бұлалар енді. Шынки бұл дәулет саясаты негізінде ұйыштыратырған дәулет органларындан рәсми ұйыштыратырған, ярықсат берілетірған шаралар. Хәм енді біз білеміз, мұна сыңғы ғыларда Россия өзін дүния күлемінде де ислам дүнияның бір үліші бұларақ көрсәтілге әтірі. Шоңа көрі енді біз мұна ислам ұйышмалары білән, ислам дәулетләрі білән тұғыз мәсәбетлер үліштіріға тұрышамыз. Мұна бұл Россия әм ислам дүниясы деген жиында шул неспәттен ұйыштырылды. Хәм менде анда біздің Рустам әфенді Миниханывта шулай ұқ рәйіс болып тұра. Бұл шулай ұқ мұна Россияның бүгінгі саясатының бір үйленілішін көрсәті. Хәм менде мен ойлым, мұна бұл біздің ел давамында ұзатырған шараларда шулай ұқ мұна шул үйленіштегі бір адым болар деп ойлым.
Әрәт, заманча проектларны куллануда да тагын нәрсәләрне файдаланырга мөмкин икән монда. Сез бит инде үзегез дә күп төрле проектларны башкардыгыз. Һәм нәкъ менә әлеге чаралар кысаларында булсынмы, әле инде нәкъ менә әлеге юнәлеш буенча мы аларны тормышка ашыруда менә бу вакыйгаларның роле нинди икән? Әйе, заманча технологияларга килгәндә, әйтеп киттем инде, археологлар бик күп нәрсәне эшли. Хәзерге вакытта, мәсәлән, археологлар тарафыннан Болгар шәһәрлекләренең HD форматында проекциялар эшләнелә. Университет, мәсәлән, бик кызыклы шундый өстәмә реаллек, виртуаль чын барлык технологияләре ярдәмендә Болгар шәһәрлекләрен барлыкка китерә, ягъни яшьләр, балалар өчен бу бик тә кызыклы нәрсәләр булачак. Музейларыбызда да яңа экспозициялар ачканда бу заманча технологияләр кулланачак. Болгарның үзендә, Болгар музей тыюлыгында яңа заманча технологияләр ярдәмендә дә экспозиция яңартылачак. Шул ук вакытта яшьләр тарафыннан берничә инициатива булды. Мәсәлән, без былтыр Болгар шәһәрләре буйлап, Татарстан, Ульян өлкәләре буйлап 2 көн эчендә йөрдек һәм Фаяз Абыхуҗин безгә бик күп кызыклы фактлар сөйләде бу Болгар шәһәрлекләре буенча. Без үзебез Болгар шәһәрлекләре буенча аудиогид төзейбез, ягъни бу һәр машинада йөрүче кеше машинага утырып 20-дан артык Болгар шәһәрлеген 2 көн эчендә уза ала. Һәм менә бу аудиогидны тыңлап, үзенә шактый файдалы мәгълүмат җыя ала. Һәм андый проектлар алар чынлап та күп, мәҗбүр рәвештә аны ниндидер планнарга кертү бәлки кирәкмәс тә, бу шундый иҗтимагый инициатива булып калса да әйбәт булыр дип уйлыйм. Һәм чынлап та җирлекләрдә инициативалар бара, һәм алар еш очракта иҗтимагый оешмалар тарафыннан башкарыла, һәм аның турында конгресс та белә, яшьләр дә белә, Татарстанда да белә. Һәм алар кемдер планга кергән, кемдер әле кермәгән. Һәм алар барса да кызык, алар күпчелек очракта алар яшьләр белән, яңа технологиялар белән башкарыла. Һәм шуңа күрә менә бу планның без беләбез, федераль планга 170 чара керде, республика планына 150-ләп чара керәчәк. Һәм Марат абый әйткәнчә, күпме чара эшләмә барсы да әле аз итеп күренер. Шуңа күрә менә бу планның тәэсире менә шундый иҗтимагый чараларның, иҗтимагый проектларның барлыкка килүе дә менә бу аның тәэсире бар дип уйлыйм. Шунда монда яшьләрне җәлеп итүдә дә бик зур адым бит бу. Әгәр дә без нәтиҗә ясап әйтсәк, Альбер хәзрәт, менә шуннан да Ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын үткәрүдә, монда без төрле юнәлешләрне алабыз. Шуннан да аларның әһәмиятен билгеләүдә сезнең нәрсә тоя ноктасы булып тора икән? Менә безгә бер бик мөһим яңалыкка игътибар итәргә кирәк. Рәсәйнең милли иминлек стратегиясы нигезендә хәзер яңа бер канун кабул ителәчәк. Бу безнең Россиядәге рухи тәрбия кыйммәтләрен саклау һәм кешеләндерүдәге дәүләт сәясәте нигезләре дип аталачак, һәм аны Россия президентының кушуы буенча менә хәзер без общественный палатада Россиянең беренче нулевой чтение дип аталган тикшерүләрне киңәшләшүне уздырачакбыз бу көннәрдә. Шуның өчен менә бу 1100 еллыкны үткәрү ул турыдан менә аның мөнәсәбәте бар бу канунга да. Үзебезне Россиядагы яшәгән мусульманнарны, Россиядә яшәгән татарларны безнең урыныбыз кая, безнең ролебез нинди икәнлекне менә шушы бәйрәм уңаеннан без күрсәтеп кала алыр идек. Һәм тагы да бер шундый киңәш тә, үтенеч тә буларак, Россиянең төрле төбәкләрендә шундый сораулар бар.
Чит иллерде біздің ил білен кардеш мүфтиетлер проект ішлеп түрлі вақытларда мінейінде тұрышқанлар еді. Бүгін Татарстан республикасында 40-ка яқын мұқтасибет бар районларда. Міне шушы мұқтасибетлеріні Россияның мүфтиетлері білен кардеш мүфтилік, кардешлік келешулері ясап, шул мұқтасибетлер Россияның үлкелеріне барып, мәуліт бейрамларын ұздыруда қатнаш алырлар еді. Хәм шулай ұқ, бәлкі мұна татар имамлары білен тәмін ету де, аларға ярдам ету де қатнаш алырлар еді. Мені қалса мұна бұл зұр файдалы адымлар болыр еді. Шуның үшін мұна ихтибар етіп, Татарстанда да, әгер де, мене бу утенеше визне брертесле кинеш алсак, бу байрамнар кысаларында ул да килешекке бир яхшы нигез салып калдыру болур деп ышанам. Біз де шанып қалабыз, әлігі оқиғаларының сенінде зұр масштаблы ұзуларына, хам ең мүхімі саулығына мирас қалдыруларында. Сізге барығызға да біздің білімтеде болғаныңыз үшін бек зұр рахмет, сау болашабыз сіздің білен. Мусульман кардашларыбызды шынан да бик зур вақиғалар күтеп, тарихыбыз бой, келешегібіз, динебіз, хамилетіміздің де яқты болсын деген тілекте сабылашабыз. Исәнлікте көршіргә ясын.